Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта уңган, булган 3 бала әнисе, иренең яраткан хатыны, шулай ук бик күп милләттәшләребезнең һәр вакыт, һәр көн көтеп ала торган блогеры, Бөтендөнья татар конгрессы оештырган оста куллы гүзәл затлар конкурсының Тәмле булсын ашыгыз номинациясендә беренче урынга лайык булган татар кызы Эльмира Камалиева. Дускайларым, барчагызга да хәерле матур яллар теләп чыктым миллионнарыгызга. Күңелле ял көннәре булсын. Дускайларым, барчагызга да сәламнар, хәерле матур көннәр. Менә сезнең яныгызга чыктым. Айбет булып бетсә дә бик нык итеп эшләп булдым. Аллага шөкер 4 тартынында тапшырдым, алып киттеләр. Тол песен алып кирип куйдым әле сезнең яныгызга. Мен сторieска чыгып кирим әле дип. Яз һавасы сизилеп торсын әле. Шуның кадәр матур. Моны әти алып килгән, безгә ифтарга килгән вакытта. Ягызга да сәламнар, хәерле көннәр. Дусларым, без инде матур итеп киенеп, ясанып куйдык. Әнә анда бәлешебез пеше. Эльмира, исәнмесез? Исәнмесез. Сезне студиябездә күрүебезгә без бик шатбыз. Бик зур рәхмәт. Мин дә беренче тапкыр шушында зур студияларда әле куркып кына килдем. Барсы да әйбәт булыр Аллаһ ишетә. Бер нәрсәдән дә курыкмыйсыз бит менә, эшләргә дә курыкмыйсыз. Эш бала үстерүдән дә курыкмыйсыз. Студиягә килүдән ничек инде куркырга кирәк, Эльмира? Телефонга карап, үзең карап сөйләү белән, менә шулай студиядә сөйләү зур аерма бирә икән. Эльмира, менә без сезне Бөтендөнья татар конгрессы оештырган конкурс аша якыннан белдек, әйме? Ләкин инде сезне карый өйрәнә торгач, сезнең безнең республикада гына түгел, чит төбәкләр арасында гомумән социаль челтәрләр буенча бик популяр блогер икәнегезне белдек. Һәм шуны әйтәсем килә, блогерлар бик күп алар, әйбит. Аларның төрлесе бар. Ләкин сез менә шундый блогерларның иң позитивы һәм һәр вакыт бары тик татар телендә генә сөйли торганы. Һәм әлбәттә һәр вакыт үзегезнең гаиләгездәге балаларның тәрбиясен күрсәтә торган, үзегезнең эшчәнлегегезне күрсәтә торган һәм әлбәттә һәр вакытта да менә шундый матур милли киемнәребезне кия торган блогер. Менә ни өчен блогерлыкка алындыгыз? Чөнки мин беренчедән пешерергә бик яратам. Кешеләр белән аралашырга яратам. Минем профессиямда шәфкать туташы, ул инде кешеләргә шәфкать өләшү, матурлык өләшү, сүз белән, бер сүз белән дә кешенең күңелен күреп була, бер сүз белән дә кешенең хәтерен калдырып була. Шуңа күрә инде мин илектән менә шул салынгандыр инде миңа, шуңа күрә кешеләр белән сөйләшергә яратам инде. Һәм үземнең эшләгән эшемне бүлешергә яратам, файдам тисен дип тырышам. Мәсәлән, ашырга пешерәсең дә инде, аның рецептын куясың, инде башка кеше дә синең рецептың белән пешереп карап, бик тәмле булды, бик зур рәхмәт дип әйтсә, ул инде сине тагын да канатландырып җибәрә, тагын да дулкынланып, тагын да тәмлерәк рецепт төшерәсең килә башлый. Менә шулай итеп ачылып китте инде ул блог. Ничәләп сезнең аудиториягызда кеше? Хәзерге вакытта 90 мең. 90 мең. Гадәттә блогерларны карап баручылар, аларга язылучылар еш кына ниндидер менә шундый мыскыллы сүзләрдә җиткерәләр. Мин сезнең блогерлар арасында күрмәдем, күзмә чалынмады мондый язмалар. Әллә бармы? Әллә нигә булгала бала, ансыда инде менә шул ничек итеп кабул итүеңнән бит инде сүзне. Мәсәлән, ашырга пешергәндә йөзегеңне салмыйча камыр бассаң, ул вакытта әйтеп куярга мөмкиннәр, нишләп камыр басасың, йөзегеңне салмыйсың. Әгәр дә инде син аны кире сүзгә алып, сүз көрәштерә башлыйсың икән, ул сүз көрәштерүгә китә, ул хәйтерлыкка китә. Әгәр дә инде сез әйе, дөрес әйтәсез, чыннан да камыр баскан вакытта йөзек кию дөрес түгел бит инде мәсәлән. Дөрес итеп кабул итә белсәгез, ул сүзләрне ул инде менә шундый гызыгыга китерми, бик җайлы гына. Аннары бит инде бусысы бу очракта әлбәттә менә шундый синең өчен файда китерә торган тәнкыйть дип тә түгел, моны киңәш итеп кабул итәргә кирәк. Киңәш итеп кабул итәм инде. Эльмира, менә кемдер үзенең гаиләсен күрсәтергә, балаларын күрсәтергә курка, әйбет, күз тию дигән әйберләрдән дә куркабыз бит инде без. Һәр төрле менә шундый ырымнардан да куркабыз бит инде. Сез һәр вакытта да үзегезнең 3 балагызны күрсәтәсез. Аларны күрсәткәне һәр вакытта да сезнең дусларыгыз менә шул Инстаграмда, социаль челтәрләрдә көтеп тора, әйбет.
Көтүп торалар, алар әле иртә белән дә язалар. Ой, Сөйдәне сагындым, дин исламны сагындым, Нур ислам ничек дип. Әле бит безнең бетеп алган иде Instagram. Шул вакытта ВПМнарсыз инде алар югалып калдылар. Минем инде күбрәк күпчелек өлкән апалар инде. Алар мине чын оныклары иттереп, балалар итеп күрәләр. Хай сагындым дип WhatsApp-ларга шул язалар, шул тратып та сорыйлар Сөйдәнең хәле ничек, дин исламның хәле ничек дип. Аннан соң күз тиюгә киткән вакытта инде без үзебез намазда булгач, дугалар белән үзем гел эш күреп торам, әтисе эш күреп тора инде. Әлбәттә күз тию бар инде, ул мин аны сизәм дә инде. Ләкин барыбер камерада ничектер фильтр аша да куеп була бит, менә шулай саклагыч соралары күрәм инде. Сәйдә Рәфәтнә, ничек кызым хәлләр? Әйбәтме, киенмим ди, менә монда киемнәре миндә, бөтенесе дә. Салют ясадыгызмы? Әйдә күрсәтәле. Менә. Ай, кайсысы синеке икән соң? Күтәреп күрсәтимме? Менә монысы синеке икән, кызым. Ай, бигрәк матур ясагансың, кызым. Алырга киткәнем бу малайны күргәндә. Нишләдең син 5 минут эчендә? 10 минут инде ул миңа, име? Шайтып каршы алды ул безне. Кайларым, сәламнәр, хәерле иртәләр, хәерле көннәр булсын. Без улым белән, улым сәлам ди. Киттек мәктәпкә, сәгать 6:45 минут, дусларым. Балалар үзләре сезнең менә шулай көне-төне Instagramда һәр хезмәтегезне, һәр эшегезне, һәр яңалыгыгызны җиткереп торган ничек карыйлар? Алар ияләнделәр инде хәзер. Мин әйтәм инде, кызым әйтәм, мин хәзер сториска чыгып алам. Тиз генә генә сез тавышламыйча торыгыз. Иртәнге сторис, кичке сторис бар инде минем. Үзем камерага карап сөйлим. Алар инде аны беләләр, тавышлама. Әни сториста дип шайтып торалар инде. Ияләнделәр инде алар хәзер. Ирегез ничек кабул итә? Ирем инде балаларны бик ялаңыч килеш күрсәтмә. Аларның президент буласылары бар. Азат шундый позитив настройда инде. Бик ялаңыч килеш күрсәтмә. Футболкадан, шалбардан менә шулай күрсәтәбез. Гомумән сезнең блогер булуга ирегез Азатның мөнәсәбәте ничегрәк? Башта инде блогер дигәннән минем ирем бөтенләй социаль челтәрләрдә бик утырырга яратмый. Ул инде эш кешесе, өйгә кайтса шул балалар белән интернетта бик сирәк кенә утыра. Шуңа күрә блогер эше нәрсә икәнен дә аңламады башта инде. Вакыт үткәрү өчен генә дип күрде инде башта. Аннан соң дуслар җыйнала башлагач, менә шайтып миңа позитив хатлар килә башлагач, шалтыратып сорый башлагач, тортларыма заказлар арткач, инде күрә башлады. Ул чыннан да файдалы, кирәкле эш икәнен инде өлкән апалар рәхмәтләрен әйтә. Ул да тыңлый бит инде. Шулай итеп хәзер күнекте инде. Хәзер ул обычный эш шикелле, көндәлек эш шикелле итеп кабул итә инде. Минем үземә дә күңелем, менә иртә белән торам. Миңа инде шалтырата башлыйлар. Яки булмаса яза башлар. Илмира, сәгать 10 булды, син куай югалдың, нишләп синең сторисың юк дип тә язучылар бар. Шуңа күрә иртәнге сторисларны шул 8 белән 9 арасында куярга тырышам инде балаларны бакчага, мәктәпкә озаткач. Илмира, ул сөйләргә генә рәхәт әйме, һәм менә сезнең сторислардан карап торганда тормышта бар да алда гөл кебек, Илмира йокламый да кебек, Илмира ашарга да бик тиз әзерли кебек, балалар да еламый кебек. Чынлыкта бит ул тормыш бөтенләй башка. Балалар да елый, ашарга да әзерләргә дә кирәк. Аларны бөтенесен күрсәтеп тә битереп булмый инде. Кеше бит инде ул синең блогыңа ял итер өчен, рухи байлык алыр өчен, әзрәк кенә үзенең ыгы-зыгысына омтылыр өчен керә. Инде син дә шул ыгы-зыгыны күрсәтә башласаң, ул аннарсын күңелле булмый. Шуңа күрә инде мин күбрәк вакытта балаларның елаганнарын төшермим, авыртканнарын, күңелсез вакытларын төшермим инде. Үземнең кәефем булмаса да чыгып сөйләмәскә тырышам. Ул барбер күренә экран аша инде. Шуңа күрә башка тема менә ашарга пешергән вакытларымны күрсәтеп, шулай итеп үтеп китә инде ул. Ничек өлгерәсез? Төнне әз йоклыйм. Балалар йоклаган вакытта, ләкин менә мин эшем күп булса да, мин күбрәк балаларга багышларга тырышам, режимны бузмаска тырышам инде. Шул балаларның режимына яраклашып, үземнең эшемне өлгертергә тырышам. Мәсәлән, минем көненә 9 тортта булган вакытлар була, әлбәттә мин аларны төнне эшлим. Бик әз йоклыйм, иртә белән инде балаларны бакчага озаткач инде ятып алырга мөмкинлек бар бит инде 2 сәгать булса да, шулай ятып алам инде. Илмира, инде менә әкренләп тортларга да күчик. Сез безнең белән Бөтен дөнья татар конгрессы уздырган бәйгедә катнашып, әйме
видеогыз да бик үзенчәлекле, шул кадәр теге махсус, иренмичә, матур итеп, зәвыклы итеп төшерелгән видео язма иде ул бит. Менә без аны хәзер үзебезнең тыңлаучыларыбызга, караучыларыбызга да тәкъдим итәбез. Рәхмәт. Хәерле көн, минем кадерле язылучыларым. Керсез күңелле, саф намуслы милләтемнең бер йолдызы мин. Күңел кылларыңны тибрәтерлек назлы, ислам нуры иңгән татар кызы мин. Җитез куллы булсын киленнәр, өстәлләрдә булсын татар ашлары. Үз милләтемнең мирасы кыйммәт, мактамый гали башканы. Туйда ямле булмас иде, кәләш торты чыкмаса, һәркемнең күңелен кытыклап, кызыктырып тормаса, һәрбер туйга төрләндереп тәмле тортлар пешерәм, юбилей, туган көннәргә барысына өлгерәм. Изге теләк теләп бизем тортларымның һәрберсен татлы ризык белән бергә һәр йортка шатлык керсен. Татар халкым гаять уңган булган, балкып тора аның бар эше, бар нәрсәдән өстен булган ризыкны олыласын һәр кеше. Аралашып, саф татар телемдә рухи ризык алам үземә, аш су осталыгына өйрәнәм диеп, күпме күзләр текәлә күземә. Бәлеш, кыстыбый, өч почмакны яратмыйдыр кем генә, милләтен ихлас яраткан гына барысына өлгерә. Җитез куллы булсын киленнәр, өстәлендә булсын татар ашлары. Үз милләтебезнең мирасы кыйммәт, мактамый гали башканы. Менә шундый милли ризыкларыбызны да пешерәсез, бит һәрвакыт күрсәтеп барасыз. Шулай ук тортлар да пешерәсез. Менә заказга тортлар эшләү ул бит инде үзе бер зур җаваплылык, ул ошарга тиеш, ул һәр яктан да сыйфатлы булырга тиеш, ул ашау өчен дә куркынычсыз булырга тиеш. Менә бу җаваплы эшкә алынырга нәрсә мәҗбүр итте? Мин иң беренче декретка чыккач, мин шуңа ыгы-зыгы тормышта яшәргә ияләнгән. Кайсы бала белән декретка чыккач? Беренчесе белән чыккач, Нурислам белән, ул аңа хәзер 9 яшь инде, 9 ел элек булган хәл инде бу. 2 эштә эшләдем аңарча инде. 2 эштә эшләдем һәм бац менә шулай декретка чыктым, өйдә калдым бер үзем. Ирем көне-төне эштә минем, мин бала белән үй җыештырудан ары башка эш юк, ашарга пешерүдән. Шуннары соң инде мин әйтәм, тукта, тәмле итеп тортлар пешерергә өйрәним әле дип, менә шулай итеп үзлегемнән өйрәнә башладым. Аннары туганнар безнең бик күп, без бик күп аралашып яшибез туганнар белән. Менә пешереп кайтам аларга, пешереп барам кунакка, сатып алып түгел, алар мине күтәреп алдылар. Ой, Илмира, шундый тәмле, син бит нишләп заказга пешермисең дип. Шул сүз миңа җитә калды. Мин инде YouTube'тан, Instagram'нан миңа нинди тема кирәк, шуны карап үзлегемнән мин менә шулай тортлар пешерергә өйрәнеп киттем. Әле ул вакытта мин пешерә башлаган вакытта Казанда бөтенләй кулинария кибетләре юк иде, 9 ел элек. Ул менә бик тиз генә пәйда булдылар алар. Хәзер күп инде. Без аны кайдандыр кайтартайдык. AliExpress'тардан заказ бирә торган инструментларына, ниндидер кешеләр ашагына сатып ала торган мастикаларын ул юк иде ул вакытта. Шойта өйрәндек. Хәзер инде җан рәхәте нәрсә телисең шул бар, YouTube'та да бөтен әйбер бар хәзер, Аллага шөкер. Менә шулай үсеп киттем инде тортлар белән. Миңа бик ошый. Әлбәттә бик җаваплы эш, үзеңә генә түгел кешегә пешерү. Аның белән 24 сәгать элемтәдә торасың барыбер. Шулай кирәк, булай кирәк. Иң беренче кешенең бөтен ул нәрсә тели таләпләрен күреп, белеп бетерергә, ишетеп бетерергә кирәк инде. Кешенең тыңлый белергә кирәк. Аннары соң инде шул үзеңнең фантазияңны кушып, аның фантазиясын кушып, бергә эшлисең инде тортларны. Шулай итеп. Һәм инде отзывын кайтавазын көтеп торасың инде, 4 күзләп, кайчан әйтерләр икән, тәмле булды, менә шул җире шулай булды дип, шуны көтеп торганнан соң алар миңа рәхмәт әйткәннән соң тынычланып карам инде. Менә 9 ел пешерсәм дә барыбер кайтаваз көтәм. Тортларны. Гомумән, аш суга осталык сезгә кемнән күчкән? Ул бит инде барыбер кемнәндер күчә. Минем әтиемнең әнисе Надира әби бик нык та шундый оста хатын булган. Минем бабам тимерче булып эшләгән, сәгать 4-тә әйтә, минеп китә торган, кайнатам эшкә ди. Әбиең шул вакытка 3 почмакларны пешереп чыгара иде, камыр куеп ди. Һәм сумкасына салып менгезеп җибәрә иде ди. Менә шундый булган безнең әби, аны безнең авыл халкы бөтен өстә шундый уңган булган, бик җитез Надира дип беләләр инде. Аннары соң минем әнием дә аның килене буларак дип әйтәм инде.
Аңа әниемә дә өйрәтеп калдырган бик күп белә. Әнием дә тәмле пешерә. Аннан соң инде килен булып төшкән өйдә менә Мәүҗидә әнием минем бик тәмле пешерә. Аның бизылары менә мин бизылар пешерәм. Хәзерге вакытта бизыларны бик яратып алалар. Медовый тортларны менә алар бөтенесе дә чәк-чәкләр. Әнинең бик күп бит аны гүбәдияләр. Менә без туры эфирлар бирдек кайнанам белән. Сез бит әле авылга кайткач аның белән бергә дә ясыз. Менә ул да миңа булыша инде шулай. Әни бик булышчыларым бик күп, менә өйрәтүчеләрем бик күп. Шундый җирдә яшәгәч, ничек инде белмичә яшәргә була инде. Менә шулай өйрәнеп киттем инде. Иң яратып, менә гаиләгездә иң яратып әзерли торган ризык һәм иң яратып үзегез ашый торган ризык. Без менә безнең гаилә зур булгач, икегә аерыла. Безнең Нурислам белән Сәйдә бик каты пицца яраталар инде. Үзем пешерәм пицца инде. Әни пицца дип торалар. Без инде ирем белән күбрәк бәлеш яратабыз инде. Җайлы да бәлеш ничектер бергә генә тоташ кына ясап куясың, бәлеш пешерәбез. Өч пишмак ит ризыклары күбрәк яратабыз без. Ничектер теге торт пешергәч, көндәлек торт инде ул безгә хәзер тансык түгел. Безгә ит ризыклары тансыграк инде. Әле күрше малае көләди авылда, Азат абыйга шундый рәхәт инде, хатыны тәмле иттереп тортлар пешерә көн сайын. Вот повезло, ничек Азат абыйга рәхәт дип әйтәди. Азат абый көн сайын торт ашый дип әйтәләр. Торт ашый дип әйтәләр ди. Азатка әйткәннәр дә, Азат әйтә, белмиләр алар ди. Илмира торт пешергәндә Азат кухняга чыгып йомырка кыздырып биргән. Ашырга пешерергә вакыт калмый, кай вакытта инде. Шулай итеп көләбез инде, төрле вакыт була инде, өлгергән вакытта була, өлгермәгән вакытта ярый әле менә шулай тормыш иптәшең сине аңлап торганда бик әйбәт инде, Аллаһка шөкер. Менә тормыш иптәшең дип ирегез турында әйткәч, Илмира, әйдә, ничек таныштыгыз Азат белән? Гомумән, кем кемгә иң беренче гашыйк булды? Без инде менә без үзебез мин Мәмсә авылының, Азат минем Ташкеше авылының, Арча районында инде без икебез дә инде. Һәм без 4нче класска кадәр үзебезнең авылда укыйбыз да инде минем авылда, һәм Азатлар авылына төшәбез инде 5нче класска. Ул вакытта шуны кадәр үзебезне зур итеп, студент кебек итеп хис иткәнбез инде. Менә ул хис кичерешләр әле дә истә, минем бик зур кеше кебек хис иткәнмен инде мин 5нче класста. Азат анда 6нчы класста укый. Шуннан Азатлар классы 7 генә малай иде алар. 2 кыз, 5 малай, 7 генә кеше. Без 24, без бик күп идек инде. Һәм Азат араларында шундый пөхтә, чиста, мотор итеп киенеп йөргән гел галстуктан бөтен әйбере чиста, пөхтә була торган иде. Менә шулай күзем төшеп калды инде. Мин каран инде, чиста, пөхтә малай икән, ничек итеп кенә төреп куйды бөтен физкультура киемнәрен, ничек тәнәфестә очрашып киттек, мин аны күреп калдым. Һәм инде Азатта гел шулай ничектер менә сөйләшкән вакытта Азатта әйтә, мин сине дә күз алдына китерәм, гел ак бантиктан, гел формадан итеп ди. Ак бантиклы 2 якка бантик таккан кыз итеп күз алдында калган синең кичкенә вакытта ди. Һәм аларның класс җитәкчеләре Данил абый инде әллә безне кавыштырасы килепме шунда, менә ул малай егет сине бик күзәтеп йөри әле, менә гашык булган сиңа дип, шул ук сүзне Азатка әйтеп, менә бу кыз сиңа гашык булган дип, менә шулай итеп ничектер безне бер-беребезне кавыштырып җибәрде ул. Шул мәктәптә бит инде Валентинка көннәрендә, гашыклар көнендә хатлар бирешә торганы, Азаттан бик күп хатлар килә торганы, минем аның хатлары әле дә истә, әле дә сандыкта сакланган, бик кызык инде ул, без аны гел алып карыйбыз. Шулай итеп менә мәктәп вакытыннан ук китте инде ул. Аннары соң укып бетердек, Азат китте Казанга, мин әле авылда калдым. Аннары артыннан мен киттем, шулай укып бетердек. Инде һаман бергә булдык дип әйтмим инде, мин төрле вакыт булды тормыш булгач инде. Аерым йөргән вакытларда булды, бергә кушылып йөргән вакытларда. Тәртипсезләнеп йөрмәдек, әлхәмдүлиллаһ. Аннары армияга китте Азат, Азатны көттем армиядан. Аннары кайткач инде закон буенча эшләдек, ул да эшләде, мин дә эшләдем берәр ел. Аннары соңына өйләнештек инде, гаилә корып җибәрдек. Демәк, бу Азатның да, сезнең дә беренче мәхәббәт. Әйе. Һәм менә шушындый зур сынаулар аша узган, бергә корылган гаилә.
гаиләдә менә әйтәләр бит инде ир баш, хатын муен дип әйтәләр, ләкин баш һәрвакыт муен кая борылса шунда борыла диләр. Гаиләдә сез менә гаилә законнарына ничегрәк буйсынасыз? Менә минем иремнең әти әнисе, алар инде укытучылар. Инде әти анда гел баш инде Азатлар гаиләсендә, әни инде муен. Үрнәк гаилә дип әйтәм инде. Һәм Азатта шул җирдә үскән. Шул күреп үскән. Һәм инде безнең өйдә дә шул ук хөкем сөрә. Кай вакытта инде мин шәтил дип әйтеп куяр. Хатын кыз шулай бит инде. Шул эшлисе бар кайчаннан бирле шул эшләмәй дә эшлик дисәң инде, ярар булыр, ашыкма дип шайтыр ул мине интеп җибәрә инде. Азат бик сабыр кеше ул. Әйтсә каты итеп әйтә торган кеше, ләкин юк барга тавыш күтәреп, сүз көрәштерә торган кеше түгел. Алдына караган менә шунда инде. Инде минем әни белән әтигә килгәндә, әнием белән әтием дә бик әйбәт яшәделәр инде, ләкин менә шулай әтиемнең гомере кыска булу сәбәпле, әнием 3 бала белән тол калды, 36 яшендә. Кичкенә энеме 6 гына ай иде. Мин студент, 11 классны бетергән вакытым, менә укырга керәм дип йөргән вакыт Илназ энем бар, без 3 бала бит инде, ул 9 класста калды инде, 14 яшь иде аңа. 17 яшь, 14 яшь һәм дә инде 6 айлык бала белән 36 яшендә калды әнием тол инде. Һәм бөтен тормышны әнием үстерде инде, үзе карады, бөтен үзгә белем бирде. Әле дә шул менә кичкенә энем минем 10 класста укый, хәзер инде аның өстендә эшли инде. Бөтен дөньяны, бөтен тормышны үзе алып бара. Авылда бөтен эшне эшләгән әнием шәфкать туташы булып эшләде үзенең. Хәзер инде лаеклы ялда клубта эшли, мәдәният йортында эшли инде. Менә шул. Илмира, менә үзегезнең дә бит 3 бала. Балаларыгызның киләчәген ничек күз алдына китерәсез? Кем булуларын телисез? Без менә шулай сорыйбыз да инде кайбер вакытта. Нурисламны әтисе стоматолог итәсе килә нишләптер. Стоматолог Нурислам инде ул риза ул. Нурислам ул күбрәк химия белән кызыксына, әле кичкенә булса да, шунда экспериментлар ясау өчен инде, әгәр дә бүләк сайлаган вакытта да аңа менә шундый лабораторный исследование, шунда әйберләр алабыз инде. Ул бик ярата. Түзеп тормый, кич белән бирсәк тә иртә беләнгә кадәр түзми, кич белән булса да угышуга китереп шунда үзенчә эшләп куя инде, дөрес эшләсә эшләмәсә. Сәйдә дә менә шулай доктор дип һаман ишәптер медицинага тартылалар инде. Денислам әле кичкенә, Денисламны әтисе көрәшкә бирә бездә инде, ул шундый иң шугы ул телосложениесе да шундый аның пухленький, бу көрәшкә бара торган малай, көрәшкә бара торган дип аны көрәшкә бирәсе килә инде. Шулай итеп. Илмир, менә сез һәр вакытта да татарча сөйләшергә тырышасыз, балалар белән дә татарча сөйләшәсез бит. Гәрчә шәһәрдә яшәсәгез дә барыбер бит инде русчага кереп тә китәләр. Әле өстәвенә сез эфирларга чыгу өчен генә түгел, менә милли киемнәргә игътибарны күбрәк бирәсез. Менә бу татарлык дигән әйбер, туган телгә мәхәббәт дигән әйбер, ул бит сездә сизелә, ул ясалма түгел. Менә ансы кайчан башланды? Кайчан чын күңелдән туя башладыгыз? Менә безнең иң беренче мин шуны әйтәсем килә, гел әйтәм инде. Миннән дә подписчикларым, менә язылучыларым сорыйлар, шуның кадәр матур итеп татар телендә сөйләшәсез, Илмира, сез нинди китаплар укыйсыз дип. Менә китаплар дигәндә хәзер китап укырга гомумән вакыт юк. Ләкин менә шуны әйтәсем килә, минем класс җитәкчем Рәшит абый инде ул безнең татар теле әдәбият укытучысы иде. Һәм ул вакытта укымамазда иде. Татар телен безгә бик күп укыткан, ул бик оста биргән, ул үзе дә язучы. Һәм инде менә безнең шундый класс сәгатьләре була торганы, пәндәшәмбе көнне дини дәресләр бирә, вәгазьләр сөйлә, шуны көтеп ала торганы без менә ул дингә дә, менә ул татар теленә дә ул уяткандыр иң беренче безнең. Аннан соң без инде татар авылында үстек, Арча районы, татар авылында инде кичкенә генә без инде Казанга килгәч кенә монда рус теле, руслар барлыгын белдек дигәндә инде. Менә татар телен яратам, балаларыбыз да татар телендә сөйләшүләрен телибез. Һәм инде өйгә кайткач та менә әти белән әнигә тагын килеп тукталам инде, әти гел әйтә инде безнең татар телен онытмасыннар. Татарча сөйләштерегез балаларыгызны, кушып сөйләшмәгез үзегездә дип инде теге. Конечно, итоги дигән андый сүзләр күп була бит инде, андый сүзләр әйтмәскә куша инде. Менә шулай аннары блог алып бара башлагач та мин үзем дә сизәм татар телен әзрәк кенә шомартып җибәргәнемне. Чөнки блогта русча сүзләр кушасым килмәде. Һәр сүзеңне уйлап, үлчәп сөйли башлыйсың инде икән.
мен блог алып барганда да. Үзеңне үзең тәрбиялисең, шуннан да ул блог тәрбие. Менә блогер булу ул сезнең өчен хәзер хоббиме, әллә инде һөнәргә әйләнеп барамы? Башта хобби шикелле, хәзер һөнәр кебегрәк миңа бик ошый ул. Алып барырга, миңа аралашырга ошый, файдалы мәгълүматлар калдырырга ошый. Бик яратам мин, үземә бик ошый минем. Үземнең блогым ошый, ул минем бер кичкенә генә дөньям кебек. Менә шунда кирип китәм дә мин, шундый рәхәт инде. Илмира, менә инде бит сезнең үзегезнең блогер буларак тәҗрибәгез бар, әйме? Минем дә блогер буласым килә дигән кешеләргә һәм гомумән үзенә реклама белән ясалма гына түгел, шын сине күзәтеп бара торган тамашачыларны җыярга теләүчеләргә сезнең нинди киңәшләрегез бар? Иң беренче блогны сез уйларга тиеш, нинди юнәлеш буенча барырга тиеш. Ул төрле юнәлеш кирәк түгел менә. Бер юнәлеш, төп юнәлеш һәм ул юнәлеш сезгә ошарга тиеш. Сез җаныгыз, тәнегез белән шул юнәлеш белән үзегез барырга тиешсез. Аннары соң инде кешеләргә файдалы булырга тиеш ул. Мин моны алдым әле, монда бардым, моны ашадым, олай хәзер кешегә кызык түгел. Андый блогерлар дөнья тулган. Шуңа күрә инде файдалы булса әгәр дә кеше менә сине яратса, кешеләр белән дурфа сөйләшмәсәң, матур итеп сөйләшсәң, аларга файда бирсәң, файда өләшсәң, күтәренке кәеф өләшсәң, әлбәттә алар сине яратачаклар, синең блогыңа керәчәкләр. Һәм инде икенчедән камерадан курыкмаска кирәк инде менә. Камерадан курыкмаска, сөйләм телең шума булсын инде, ак-мак килеп торганы, аны тоже кеше бик теге яратып бетермәскә мөмкин инде. Сез үзегез башка блогерлар белән аралашасызмы? Әйе, элемтәдә мин уйлаган блогерлар бер-берсенә конкурент тиеп, бөтенләй алай түгел икән. Шуның кадәр дус тату, татар блогерлар белән бик күп аралашабыз. Менә шушы конкурста катнашыр алдыннан да иң беренче мин шул блогер дусларыма яздым. Мин шундый эш эшләп карыйсым килә, кайда студия алып була икән, кайда менә видео оператор табып була икән, фотограф табып була икән. Ул бөтенләй башка дөнья. Менә блогер тормыш ул бөтенләй башка дөнья. Сине нәкъ аңлаучы менә ул гына. Башка кеше сине алай аңлый алмый. Шуңа күрә иде алар миңа үзләренең киңәшләрен биреп, менә шулай юнәлеш биреп, шулай итеп аралашып торабыз. Нинди генә менә бит инде күреп торасыз, хәзер Instagram битеп тора, Telegram ачылып тора, контакт ачылып тора. Ул да блогерга стресс инде әлбәттә, күпме эшең, күпме хезмәтең кала ул җирдә. Шуңа күрә бер-беребезне менә шулай итеп терәп торабыз, аралашып торабыз. Аллага шөкер, кунакларга ирешәбез, очрашып торабыз, ифтарларда очраштык менә шулай итеп очрашабыз. Менә ул очрашучы, аралашучы дуслар, алар бер төрле бит инде, ләкин әле тагын йөрәккә якын булган, күп тапкырлар сыналган дуслар була. Блогерлар арасында дип әйтәсез. Блогерлар арасында гына түгел, гомумән. Менә бармы сезнең тормышта шундый дустыгыз? Минем иң якын дустым ул минем әнием. Иң якын дустым безнең әни белән 20 генә яшь ара. Нәрсә булса да, ничек кенә булса да, мин әнигә шылтыратам. Ул һәр вакыт миңа вакытын таба. Әни тиз генә карап чыга әле минем бу сторисны. Әни моны гына карап чыга әле дисәм, ул кереп карый да миңа акыллы киңәшен бирә. Аннан соң инде иремнең әнисе Мәүҗүдә әни, ул да миңа бик укытучы күзлегеннән дә икенче төрле итеп бирә инде киңәшен. Шул мин әниләргә таянам инде күбрәк. Иптәш кызларым да бар. Әйе. Ирем инде ул миңа заочно гына бирә, чөнки ул блогны бөтенләй аңлап та бетерми инде ул. Ул кызыксынса ул аны элдереп алып барыр, кызыксынмый инде аның белән. Шу. Иң якын сердәш? Бу сорауга тукталып калам, минем андый сердәшләрем юк. Андый сердәшләрем юк. Илмира, менә сез инде бик күп нәрсәләрне беләсез. Менә мин сезнең блогыгызны карап барам, бит. Ашарга да пешерәсез, ялгышмасам әле тегәсез дә, бит. Тегәм дә. Тагын нинди һөнәрләрегез бар? Шигырьдә язам, күңелләрем тулып киткән вакытта шигырьләр яза торган. Менә әтием үлеп киткәннән соң шундый бер период булып алды минем, депрессия дип әйтим. Ул вакытта бик күп шигырьләр язылды. Алар сакланып баралар инде. Хәзер инде менә шул тормышның угы-чугысы белән ан кадәр язылмый да, ләкин язам инде. Әллә нигә бер язып куям. Аларны да чыгып сөйлим, шигырьләр укырга яратам. Иҗатка гашыйк инде мин үзем. Өйрәнәсе килгән берәр шигырьлегез бармы? Мин тегергә өйрәнер идем. Тагын да үземне менә батырбырак. Ничектер менә профессия сайлаган вакытта тегүчелек ул
менә тегүче буласым килде минем ул вакытта. Ничектер теге классташларым башка уку йортлары сайлагач, тегүче ничектер Җитди карамадыгыз. җитди карамадым менә. Нишләптер шул вакытта уйламаганмын икән. Әгәр дә мин шәфкать туташы булмаган булсам, мин бәлким тегүче дә булыр идем дип уйлыйм үземне шул сферада күрәм. Миңа тотып эшли торган эш кирәк. Мин документ эшләре белән бик яратмыйм андый эшләр. Бирсен Ходай. Балалар үсә төшкәч, инде бераз иркенәеп тормышта менә шушындый тегүчелеккә өйрәнергә дә мөмкинчелек булгач, әле без сезне киләчәктә бәлки Алла бирсә, танылган тегүче итеп тә күрербез, чөнки сез тормышта бик үзегезнең максатыгызга ирешә торган ханым, әйбет. Бәлки үзегез язган бер шигырьне дә укып китерсез. Хәзер исемә төшсә. Бу минем 11 класста язылган шигырем. Көннәр үтә шулай, айлар үтә, еллар үтә шулай гасырлар. Яз артыннан җәйе, кышы, көзе килеп, бер-бер артлы әйләнеп кайтырлар. Дөнья бер дә үзгәрмәгән кебек, элеккечә кебек лабаса. Төптәнрәк уйлап карасаң, күңелне әллә нинди кара уй баса. Кемнәрдер шатлана, дөнья гизә, кемнәрдер үлә, яшәүдән бизә, кемнәргәдер рәхәт, уңайлы. Әйтче миңа, дустым, бу дөньяның мәгънәсе бармы? Кемнәрдер сөйгәнен таба, кемнәрдер аны югалта. Кемнәрдер һаман алга чаба, кемнәрдер бер урында туктап кала. Әйтче миңа, дустым, бу дөньяның мәгънәсе бармы? Нигә кеше туа, нигә үлә? Нигә шулай авырлык артыннан авырлык килә? Берәү елаганда, берәү нигә көлә? Карап торышка яхшы гына адәм баласы, син аны эчке ягын үтәли карачы, бар гөнаһны җыйган ахры үзенә. Шушыларга ничек төз генә. Эх, бу дөньяның мәгънәсе бармы? Күптән инде, күптән артта калды. Искиткеч матур шигырь, Эльмира. 11 сыйныфта укыганда шундый башыгызга уйлар килгәч, уйлангач, мин сокланам сезгә, әфәрин. Менә үзегезнең тормышыгызның мәгънәсен табып, балаларыгызга сөенеп, менә шундый тигез матур тормышта яшәп, үзегезнең гаиләгезгә генә түгел, сезне яратып карый торган тамашачыларыгызга да җылы өләшеп, озын, озак гомер кичерегез. Һәм әлбәттә, сезнең тормышыгызда уңышлар әле тагын да күбрәк булсын. Безнең конкурсларыбызда да алга таба катнашыгыз, актив булыгыз. Без сезгә саулык теләп, һәм менә бүгенге әңгәмәбездә чын күңелдән үзегез хакында сөйләгәнгә зур рәхмәт әйтеп, саулашабыз. Рәхмәт сезгә бик зур чакырганыгыз өчен, һәм мине карап утырган барлык тапшыруны карап утыручы дусларым дип әйтәсем килә һаман инде. Блогер булгач инде саулык, сәламәтлек, гаилә тынычлыгы, күңел тынычлыгы телим, илләребез тыныч булсын, күкләребез аяз булсын, балаларыбыз исән сау булсыннар, әтиәниләребез исән сау булсын, һәм инде әлбәттә үзебез исән сау булыйк. Бик зур рәхмәт, Эльмира. Рәхмәт, бик зур. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта Бөтен дөнья татар конгрессы оештырган оста куллы гүзәл затлар конкурсында беренче урынга лайык булган блогер ханым, уңган булган Эльмира Камалиева иде. Әңгәмәне Энҗе Шәһиддинова алып барды. Киләсе очрашларга кадәр саулашабыз.